Дуслар, исәнмесез, сез Ошык университетта soft skills буенча курс карыйсыз. Минем исемем Айнур Әхмәтов. Мин soft skills тренер һәм digital freelancer. 1-2-3 сүз үземнең тәҗрибә турында сөйләп китәм. Мин үзем профессия буенча программист һәм бу термин soft skills безнең илдә ул инде айтишниклар арасында менә бик популяр була башлады. Нигә шулай? Менә күп кеше уйлый, менә программист ул кем? Ул компьютер артында утыра, нәрсәдер эшли, кешеләр белән сөйләшми. Менә шундый инде интроверт кеше, кешеләрне яратмый, компьютерларны ярата. Не рулишь на районе, но пишешь на питоне. Интроверт, питан, затворники. Ул шулай түгел, чөнки кеше, кем программист булып эшли, ниндер IT проектларда эшли, ул зур төркемдә эшли. Һәм аңа кешеләр белән аралашырга кирәк, сөйләшергә кирәк, бергә эшләргә кирәк. Һәм менеджерлар инде алар күрә башладылар. Менә кешенең hard skilllары зур. Hard skill ул нәрсә? Ул менә программлау, дизайнер булу, ул инде ниндер софта эшләү, AutoCAD, Adobe Photoshop, Grandsmith һәм икенчедә менә сез аны бик әйбәт белсәгез, ул сезнең hard skills. Менә soft skills ул шундый осталыклар, аларны үлчәргә мөмкинлек юк. Алар инде менә ничек сез сөйләшәсез, ничек сез төркемдә эшлисез, сезнең ниндер креативлык, менә шундый осталыклар. Һәм алар күрә башладылар. Менә шундый осталыклар кешеләргә, программистларга җитми. Можешь объяснить, почему у тебя нет подчиненных? Это очень странно, учитывая твое серьезное отставание от графика. Для меня приоритетнее сделать правильно, чем сделать быстро. И я не люблю иметь дело с людьми. Һәм инде хәзер сез эшкә барсагыз, сезнең hard skilllарны гына тикшермиләр, сезнең soft skilllарны да тикшерәләр. Һәм мин университетта укыганда менә шул сүз soft skills ул менә йөри башлады без студентлар арасында, без тренингка йөри башладык, нәрсә эшләргә, ничек аны белергә, чөнки ул без белә идек, аны эштә эш бирүче ул сорый. Аннан соң университетта укыганда мин параллель КВН уйнадым. Хәзер КВН белмим, карыйлармы, юкмы инде, мин укыган вакытта ул бик популяр уен иде. Мин команданың директоры булган идем. В Санкт-Петербург дәүләт университеты минем мечта иде инде, математика укырга телим. Һәм миңа менә ул soft skills бик кирәк иде, чөнки мин башта команда белән аралашам, аларны җыярга кирәк, мотивировать итәргә кирәк. Аларга мәзәкләр язарга кирәк, редактурларга йөрергә, лигаларда җиңәргә. Аннан соң лигаларның директорлары, редакторлары белән миңа аралашырга кирәк иде. Һәм миңа менә soft skilllар бик кирәк була иде. Һәм минем өченче шөгыльләнгән тема шул вакытта булган иде, ул Санкт-Петербург татар яшьләр оешмасы. Анда мин чаралар оештыра идем һәм анда да миңа soft skills бик кирәк иде, чөнки чара оештырасың, ничек сиңа төркем кирәк, син аларны җыясың, алар белән нәрсәдер эшлисең. Бушка татар активистлары регионларда, төбәкләрдә аларга беркем дә акча түләми, алар үзләренең шул энтузиаст булып, алар шулай эшлиләр. Мин дә шулай булган идем. Ул менә Санкт-Петербург шәһәрендә бөтен нәрсә булды, шуның турында мин сөйлим инде. Менә анда soft skills бик кирәк иде. Менә университет беткәч, мин Казанга күчеп килдем. Хәзер монда. Мин ничек, кайда эшли башладым? Мин Казан кооператив институтында эшли башладым. Анда миңа soft skills ничек кирәк иде? Мин укытучы һәм студентлар. Студентлар алар тыңлашма, алар белән уртак тел табырга кирәк, аларны укытырга кирәк, шул белемнәрне башларына кертергә кирәк, деканат белән сөйләшергә кирәк иде, ректор белән сөйләшергә кирәк иде. Менә Санкт-Петербургтан Казанга күчкәч, мин нәрсә күрдем? Монда Казанда мөнәсәбәт ул башкарак. Санкт-Петербургка караганда, чөнки Санкт-Петербургта синең начальник булса кеше, ул синең шундый наставник, ул синең дусың, а менә монда Казанда ул менә шундый бәләкәй хан, ул менә сиңа акырырга да мөмкин, ул сиңа ниндер синең эш буенча бер нәрсә дә эшләргә ул юк. Должностных обязанностях бу әйбер юк, ләкин сиңа шул эшне бирәләр, түлиләр һәм эшләргә кирәк, һәм шул мөнәсәбәтне ничектер үзгәртергә теләгән идем, һәм миңа монда да soft skilllар кирәк булды. Һәм шул ук вакытта без параллель рәвештә минем дусым белән, Наил Шабанов белән без Питердан бергә күчкән идек Казанга. Без кул уен, татар өстәл уеннарын оештырган идек. Анда да безгә soft skills бик кирәк иде, чөнки без
төрле конкурсларда катнашты, грантларда һәм күп презентациялар эшләдек. Ул безнең беренче шундый бизнес булган иде, безнең беренче эшмәкәрлек тәҗрибә булган иде һәм анда да безнең soft skill'лар бик нык үсте. Аннан соң без Казанда бизнес арда дигән комьюнитины оештырдык. Яшь татар эшмәкәрләрне җыйдык. Анда инде безнең soft skill ул төп тема булган иде, чөнки без җыелабыз, ниндер лекторларны чакырабыз, тәҗрибә белән уртаклашабыз, максатлар куябыз, ниндер амбициялар, менә бөтен инде менә бу бөтен движух ул soft skills турында булды инде. Һәм параллель рәвештә менә без хатыным белән, Адилә Әхмәтова белән без вокал мәктәбен ачтык, тавыш мәктәбен, һәм мин анда үземнең авторлык курсын ачып җибәрдем soft skills буенча инде. Һәм менә шул вакыттан 5 ел үтте, менә мин 5 ел буе soft skills турында сөйлим. Һәм мин төрле компанияларга да барып йөрим, мине чакырсалар, мин аларга сөйлим, нәрсә ул soft skills, ниндидер темаларны soft skills'дан. Кем бөтен дөнья татар яшьләренә, татар яшьләре көннәренә бара, бәлки сез минем белән таныштыр. Ачык университетта да минем 1-2 лекциямда бар. Тагын татар мөхитендәге компанияда Түбәтәйдә мин күп тренинглар алып бардым. Һәм икенче инде төрле компанияларда да эшләгәнем бар. Хәзер инде мин сезгә бу үземнең авторлык курсны мин татарча сөйлим. Бүгенге көндә минем яңа проект бар, эшлим.татар. Сез бу сервиска кирип татар телле белгечләрне таба аласыз. Безнең нинди максат, менә кеше татар телен белсә, ниндидер осталыклар булса, ул шуның өчен акча алырга мөмкин. Һәм инде менә сез татар телен белсәгез, шул сайтка кирегез, анда эшли башлагыз. Һәм инде тагын да минем бар шундый хобби, мин блогер, һәм дусларым белән менә блоглар алып барам. YouTube татарчики каналы, Аделя Ахметова, Инстаграмда аңа минем хатыныма булышам, Инстаграмда блогны алып барырга, YouTube'та безнең зур блог YouTube татарчик. Ну зур инде ул татар дөньясы өчен ул зур 20 меңнән артык язучылар. Шуңа күрә анда да кирип карагыз. Хәзер инде нәрсә ул soft skills? Мин әйткән идем, soft skills ул шундый осталыклар, русча әйтәләр аны, мягкие навыки, гибкие навыки. Татар теленнән дөрес тәрҗемә ниндер юк, бәлки йомшак осталыклар. Һәм рус, белмим, ул дөресме, дөрес түгелме, чөнки мин әдәбиятта аны, фән әдәбиятта аны күрмәгән идем. Рус телендә дә русча әйтмиләр, инглиз терминын кулланалар. Soft skills без дә аны кулланабыз. Soft skills ул шундый осталыклар, аларны үлчәргә мөмкинлек юк. Алар бар төрле фәнни әдәбият, төрле определение бирә һәм ниндер төрле осталыклар кертә шул терминга инде. Нәрсә анда бар? Аралашу, төркемдә эшләү, ничек сез төркемдә эшлисез, ничек сез ниндер кооперативларга керә аласыз, ничек бергә уйлыйсыз, тимбилдинг һәм икенче ниндер башка әйберләр. Аннан соң креатив фикерләү, критик фикерләү, мәгълүмат белән эшләү осталыклары, аннан соң эшмәкәр фикерләү һәм күп инде төрле осталыклар. Безнең курста калган 9 дәрестә шул soft skill'лар турында сөйләшәбез. Сез аларның кирәклеген аңлыйсыз дип уйлыйм инде, һәм ниндер яңа осталыкларга өйрәнерсез дип өметләнәм. Soft skills бик мөһим. Менә бу тезистан башлыйбыз. Ни өчен? Менә беренче аргументны мин сезгә сөйләдем инде. Эшкә барганда, менә ике ниндидер кеше булса, ике кандидат, беренчесе ул аның hard skill'лары, аны бик югары дәрәҗәдә, ул бик нык көчле программист. Ләкин менә ул шундый инде заманча телдә әйткәндә душнилы, токсик. Аның белән коллективта эшләргә мөмкинлек юк, чөнки ул бөтенесенә замечание эшли, тиргәшчәк эшләр белән менеджерны тыңламый, ул белән ничек эшләргә, менә командада эшли алмый. Һәм бар икенче кеше, юк, ул инде менә аның hard skill'лары әзрәк.
төбәндә беренче кешегә караганда, ләкин ул менә аның soft skilllары югары дәрәҗәдә. Ул бик шундый көчле бу soft skilllары буенча ул сөйләшә ала, чыгышлар ясый ала, үзенең фикерен кешеләргә бирә ала, төрле кешеләрне кабул итә. Менә шундый кеше. Кемне сез үзегез алыр идегез, менә руководитель булсагыз, HR булсагыз. Кешеләр ала икенче кешене. Тикшерүләр күрсәтә, менә сезгә бу кеше белән ул әзрәк белеме аста булса да, күргәмәгез, сез аны ул эшкә керә дә, аннан эштә ул hard skills буенча үсә, ләкин аларның soft skilllары менә шундый югары дәрәҗәдә аның белән рәхәт эшләргә. Менә бу беренче аргумент. Һәм икенче аргумент бар шундый тикшерүләр. Алар күрсәтәләр. Нәрсә алар күрсәтәләр? Менә кеше ул аның soft skilllары югары дәрәҗәдә булса, ул эштә аның ул хезмәт хакын күбрәк ала. Менә шундый тикшерүләр бар, алар күрсәтәләр. Soft skillslарыгыз үстерелгән булса, сез күбрәк акча аларга мөмкинсез. Өченче аргумент, мин үзем буенча да күрәм, дуслар буенча да күрәм. Менә кемнең soft skilllары алар үстерелгән, аларга тормышта җайлырак. Чөнки алар ничектер беләләр, ничек икенче кешеләр белән, башка кешеләр белән урта тел табырга, алар беләләр ничек конфликтлардан дөрес чыгарга, ничек конфликтларга кермәскә, аларның эмоциональ интеллекты югары дәрәҗәдә, һәм аларга инде менә бик җайлырак бу тормышта яшәргә. Эштә дә аларга рәхәт, тормышта да рәхәт, гаиләдә дә рәхәт, менә шундый бәхетле кешеләр. Он даже влюбиться не может, только поддача помогает. А что остается делать такому роду? Работать над собой, управлять своими чувствами. Чё? Мы работаем над чем и для чего угодно, только не над своими чувствами. Они как беспризорники, они пущены на самотек. Обидели — обижаешься, оскорбили — психуешь, рассмешили — смеешься. А где ты сам? Где ты сам? Надо научиться самому управлять своими чувствами. Хочу — буду веселым, хочу — буду обожать свою работу, хочу — влюблюсь, понимаете? Да, ул инде өченче аргумент. Дүртенче аргумент бар шундый менә бәхет тикшерү дигән тикшерү, һәм ул нәрсә анда эшләнгән. Алганнар кешеләрне ниндер яшь вакытындан карап барганнар һәм алар тикшергәннәр инде менә алар ничек бәхетне сизәләр төрле яшьләрдә. Һәм иң төп нәтиҗәсе бу тикшерүнең шундый. Кешене нәрсә бәхетле эшли? Акча түгел, ниндидер әйберләр түгел. Менә хәзер ишетегез. Җылы мөнәсәбәт. Менә ул бит soft skills турында. Ничек җылы мөнәсәбәт булсын өчен кешеләр белән безгә кирәк үстерелгән soft skillлар безгә кирәк. Знаете, дело не в богатстве или славе и не в усердной работе. После 75 лет исследования нам стало предельно ясно, что счастливыми и здоровыми нас делают хорошие отношения. Точка. Менә сез искә төшерегез, менә бар бит менә шундый вакытлар, менә сез кешеләр белән тиргәшәсез дә, аннан соң ничек кыен, ничек йөрәктә авыр, менә они белән тиргәшеп китсәгез, инде дусларыгыз белән автобуста менә сез бер сүз әйттегез, сезгә 2 сүз, 3 сүз тиргәшеп киттегез дә кешеләр белән, менә аннан соң бөтен көн буе сез йөрисез, менә шундый кайфыгыз төшкән, сез менә үзегез шундый ниндидер авыр, шундый негативта менә искә төшердегезме шундый көннәрне? Менә кеше кемнең soft skilllары алар үстерелгән, аларның эмоциональ интеллекты бар. Алар бу ситуациягә икенчеләр карыйлар да һәм алга китәләр, тиз негатив бу вакыйганы оныталар. Менә шундый мисал инде. Аннан соң шундый аргумент бар. Безнең менә сез беләсездер, шундый бар китап "Мөһим еллар". Анда бар шундый кызык менә метафора инде, менә шундый кызык мисал. Менә без яшь вакытта безгә бик ярдәм итә безнең көчле элемтәләр. Әни белән, әти белән, классташлар белән, укытучылар белән алар безне алга алып баралар. Алар безгә ярдәм итәләр, бездән кеше эшләр. Аннан соң инде менә үскәч, университетны бетергәч, университет вакытында да безгә ярдәм итәләр нык булмаган элемтәләр. Ничек ул эшли? Менә сез кайдадыр конференцияга бардыгыз, үзегезне күрсәттегез, ниндер кешеләр сездә анда конференцияда 300 кеше утырган, сезне
исегез истә калдырдылар. Аннан соң бер кешегә кайчандыр менә кирәк soft skills тренер. Һәм ул менә уйлый да менә бар иде бит менә мин конференцияда Айнурны күрдем. Мине чакыра нидер яңа зур проектка, миллионлар түли. Мине шул проектта нидер илнең президенты күрә алды. Менә хәзер Айнур, мин сиңа чакыра, миңа татар телендә soft skills турында сөйләле дип, һәм мин менә шундый бик уңышлы кеше булып китәм. Менә ул нык булмаган элемтәләр. Алар шулай эшлиләр. Һәм сез төрле кешеләрне, төрле бик популяр кешеләрне, бик бай кешеләрне алсагыз, карасагыз, күбесендә менә шул нык булмаган элемтәләр аларның тормышында бик мөһим булган. Ниндер продюсер, ниндидер төркемне, ниндер клубта күргән, һәм менә шулай ул киткән, инде үсеп киткән аларның карьералары, аларның тормышлары. Һәм бу аргументлар белән без тәмамлыйбыз. Soft skills мөһимлеген аңлагансыздыр дип уйлыйм, өметләнәм. Һәм сезгә бу видео ошаса, комментарий языгыз, лайк куегыз, белмим, бармы монда лайклар, булса куегыз. Рәхмәт.